Тамшылар, тамшылар, жерде яз ясаушы тамшылар. Бик хәтердә әле. Класста әтисез балалар Ильястан кала тагын 5. Ләкин аларның һәр кайсының өйләрендә әтиләренең сугышта батырларча һәлак булулары турында кәгазьләр саклана. Һәр кайсы ай саен бүген пособие алган көн дип кесәләренә яңа 1 сумлык акча тыгып килә. Йә дәрес буе лаш-лош китереп конфет суырып утыра иде. Ә Ильясның әтисе сугышта булмаган. Дөрес, сугышның соңгы елларында ул да армиягә алынган, ләкин фронтка түгел, әни стройгой хезмәткә эләккән. Ул сугыш елларының иң истәлекле вакытлары булып нигәдер кышкы карлы юл кыяфәтендә хәтергә сеңеп калган. Күзләрне шагылдырып җимелди иде кар. Әмма шул кадәр дә салкын иде. Шыбык-шабык тиелгән чананың алгы ягында Тәслимә апасының тубал күк итеп бәйләнгән шәле күренеп ала да, янәдән теге иламсыраулы тавышы ишетелә. Син арттан бераз бер этмисең, әллә монда җылыда утырырга бик яратасың үзең. Ильяс эчендәге йодрыклары белән дә, иңнәре белән дә, хәтта башы белән дә үзеннән биек олауга мышный төртте. Тәслимә апасы аның сайын сукранып бара иде. Бөтен җирдә кар да кар. Ә җитез җил җылдап килеп, колакны шүметеп ала да, янәдән йөгереп килеп, бит алмаларын тешләп ала. Ул карлы юлның азагына кайчан җиттеләр икән? Ансы хәтердә калмаган. Тик шунысы бик истә. Бер көнне бөтен дөньяны җеп-җылы шакмаклар белән тутырып, кояш үзе өйгә килеп кергәндәй булды. Бөтен дөньяда кояш. Түбә кыегындагы боз сөңгеләренең очларында исә мөлдерәмә тамчылар җимелдәшә иде. Шул кадәр дә матур, шул кадәр дә ягымлы иде ул тамчылар. Аларның иң күңелле нәрсәләр турында гына хәбәр салуларына ышанмаска мөмкин түгел иде. Инде бераз вакыттан соң ялан тәпи йөгерергә чыккан бер иртәне кемнәрдер каяндыр килеп, сугыш беткән дигән хәбәр китерде. Ул көнне бөтен кеше шат, елмая, көлә иде. Тик менә шул көнне әле бу дөньяда икенче бер төрле тамчы барлыгы беленде. Кичен озак кына йоклый алмый ятканнан соң, инде күңелле генә төш күрә башлыйм дигәндә, әнисенең сак кына килеп, башыннан сыйпавын сизде Ильяс. Төш өзелде. Аның битенә һәм колак турысына бер артлы 2 тамчы төште. Җылы, хәтта кайнар иде бу тамчылар. Ләкин алар да нәни кояштай җимелдәшә иделәрме? Әллә бүтәнчәме? Караңгыда күреп булмады.